Айрат Абдуллин, Бүреләр төркеме солисты. Бұл біздің ике түрлі башланышы бар оның. Бірісінен ол біздің ең тәуге ердардың бірі болып, башқұрттарым деген жеріне. Шундай азатлық, рух үшін шундай түрлі проблемаларға арналған жеріне. Хамда шундай рухлы патриотик ер болды. Хам біздің легендаға келгенде баш бүре, башқұрт енді баш бүре, еті орынға орналастырған баш бүре. Шуғала бүрелер болып. Хамда екіншіден ол біздің тотем символикаға, біздің халықтың, ғұмман біздің егеттердің енді ол рухи азатлық. Шуғана біз бүрелер деп атанық енді. Бүгінгі біздің бүрелер түркімінің аудиторияға ол қасанда біз түркімді башылағандан алып, бірге келген яштер, ең әуіреттен. Сенкі біз студент сақта музыкамен шүғыленген вақытта, оларды концерттарға еп, түрлі гараждарда, репетицияларда, олар біздің мұна аудитория біздің бірге өсіп келі. Бізге 20 яшта, оларға 20-25, қар бізге 30-дан артып кетті, оларға ла шулық яш. Хамда яш поколениялы, шулық бізге мұна еліп, етіліп тұраларында, шонда біздің бар. Хам олы бұғындарды біз тыңлай баштанлар, оңғы вақытта. Сенкі біз ұрайған айын, біздің ердарыбыз біздің бірге взрослеют дұрыс әпішлей. Әлбетте, рок юнәліші ол біздің 90-сы елларда бик популяр болған юнәліш. Біз башлағанда уже хуңырақ емес. Сенкі біз 20 елдан хуң, 2005 елдарда башланып бетінде, 3-5 елдарда ол вақытта біздің эстрадала ғұммен рок юнәліш юг ені. Біз тәугілерден болып кері тіргіздік бұл юнәлішті. Hamda auditoriyani yeu әлбетте әдірек қиынырақ, ауырақ ені. Адақтан аудитория біздің барлыққа келді, һәм біздің ердарда ең тәуді бір юнәлішті ені. Адақтан біз өскен хайын түрлі эксперименттар ішләп, екінші юнәліштерді енік. Несектір әлігі олардың талаптары ұқсатылым жоқ. Қай вақыт қынамына біз яңы стильда эксперименттармен ішләп олардың құраудары туа, яғни Удебеді мұнатығы бал клип бетінде мұна ғауға мұнан бірге түшірген клиптар, татар башқұрт түрлі біргелеп фестивальдар ішлеген әрек ғыраудар туа, ләкин несектір біздің шундай лояль аудитория. Біздің мұн бірге әр вақыт матур етіп өстешелер енді. Рокқа қараш бойынса әлбетте біздің Қазан мұнан үфі, яғни Татарстан, Башқұртстан халқының қараштары айырыла. Сенкі біздің 90 жылдары тағы қабылдап өтен бик популяр біздің түркімдері болды. Олар башқұрт түркімдері Дәрвишхан, Карауан Харай, Рух, Ант, Қашқи Айғыр. Біздің халық әдірек әдіріне бұл стиліға. Олардың кассеталары болды бетінде, клиптары болды. Хам бұл осыр бүткәс, біз яңынан барлыққа келіп, яңынан тіргіздік. Біздің шуға әдірек аудитория елірақ, бұға әдірек. Әдір. Татарстанда мұна егіттер өздері мұсақ башылап едер бұл стильді. Оға текілім бұндай предпосылкалар еугіне шуға Татарстан халқы елеп бұл стильға өрәні пара деп. Мен шундай қараштам. Біздің ең тәугі сығыш ол мен татарша сөйлешем фестивалі болды әлбетте. Онда сақарғаныстар біз бекні шатланды, қуандық. Сүйінгі біз електен бұл фестивальдарын білейінік. Мен тұлқынландым, ысын айтканда нық тұлқынланып келдім. Сүйінгі тәугі тапқыр Қазанның үзәгінде бізге яқын болмаған түгіл, бізге таныш болмаған аудитория несек қаршы алырдар, нендей тәсіраттар бұл екенді біз әлбетте шонда менің түрлі ойдар көңілімді өшетіп, әшқып келді енді келіп. Хамда сахнаға сығып бірінші аккордтардан өк мен яштерді көріп қалғайным. Олар шонда асық еділі, матур етіп қаршы алалар, алқыштармен. Біз еріп түштік, хамда өді біздің туған Башқұртстанда болған көп, рахатләніп, матур етіп, өді біздің программаны аярланық енді.
һәм бик йылы каршы алдылар, безгә бик охшаны, һәм бик күп яшьләр менән, оештыручылар менән дуслашып, танышып киттек. Һаман да бергәләп эшләбез, һәм хәтта менә улар безгә Өфөлә концертлар куялар, без Татарстанда куябыз концертларда хәзер менә төрле фестивальләрдә, һәм менә безнең тәүге үзебезнең сольный концерт. Башкорт теле ул минең туган телем. Ул миңа әсәемнең һөтеннән бирелгән тел, минең ата-бабаларым башкортлар. Шуга мин ошо милләт кеше булып был дөньяга барлыкка килгәнмен. Шуга ла минең өчен ул яуаплылык индәдер, минең үземнең халкым өчен, үземнең туганнарым, үземнең буындарым өчен. Һәм мин телемде яратам, үземнең телемдә иҗат итәм, һәм үземнең телемдә һөйләшәм. Әлбиттә, менә хәзерге заманда безнең балалар үз телдәрен өйрәнер өчен, үз телдәрен һаклап калыр өчен безгә бик күп эшләр эшләргә кирәк, ата-әсәләргә. Иң тәүдә ул гаиләлә башкорт телендә, гомумән үзеңнең телеңдә әгәр һөйләшәң, балаларың буны күреп, ишетеп, улар әлбиттә аңлап һөйләшәсәк. Ләкин бу бик актуаль проблема. Башкорт гаиләләрендә, татар гаиләләрендә һәм бүтән милләтләрнең гаиләләрендә, чөнки күбрәк рус телендә һөйләшәбез. Чөнки бу проблема миңа әле кагыла, чөнки минең хатыным ул Өфө кала кызы, кала башкорты һәм ул русча инде күбрәк һөйләшә. Башкорт телен белә, аңлай, ләкин башкорт телен һуңын өйрәнгән. Һәм дә мин балаларым белән үзем һөйләшәм үземнең телемдә, башкорт телендә. Алар әсәләре белән кайвакыт русча инде. Шуга минең балалар яртылаш башкортча, яртылаш русча һөйләшәләр инде. Минеңсә, телде һаклар өчен әсәй кеше башкорт үз телендә һөйләшергә тиеш. Иҗатта һәм гомумән бу тормышта минең асуымды килтергән нәмәләр ул әлбиттә гаделһезлек, моңһулык дип әйтәйек инде. Һәм дә яуаплылыкты тота белмәү. Шуңа кайбер кешеләр тормышка еңел генә карый башлайлар. Гаделһезлек, ак-кара нимә икәнен дә кайвакыт күптәр бутая башлайлар. Моңһулык шуны әйтәм инде, бер-бер белән аралашуда, бер-бер белән һөйләшүдә һәм бер-береңә хөрмәт итү һәм хөрмәт итмәү, менә ошо проблемаларны мин һәрвакыт күрәм. Һәм дә бу яхшы. Минең хәтеремдә безнең гастрольдәр эшләргә уй бар иде. Гастрольдән сыгып киттек инде безнең калалар, шунда районнар була инде. Шунда менә халык килмәй, халык йөрмәй ни өчендер. Без уйлаган идек инде, бездә телевидение, радио без бар, халык тыңлый, бездә Өфөлә тулы залдар, район калалар йөри башлаган идек, шу бер мәлдә халык та килмәде, ярты зал гына, яртыдан әдрәк тә, 30% инде. Шул вакытта күңел китеп, кайткас мин бер утырган, кемгә кирәк бу нәмә? Халык йөрмәй. Егетләргә әйттем, егетләр әйттеләр. Тыныслан, ул безгә кирәк, эшләбез, дәвам итәбез, не переживай, бөтен яхшы булсак дип, без шунда менә үзебезне дәртләндереп бергә эшләбез. Шуга менә егетләрем рәхмәт безнең музыкантларга, гомумән һәм дә, гомумән бөтен ошо безнең рок стилендә эшләгән националь үз телләрендә шу рок стилендә эшләгән егетләр, кызларга рәхмәтне белдерәм. Уларга карап без дә илһамланабыз, дәртләнәбез. Казанга карап, Оскарларга, Радифтарга, үзебезнең егетләргә карап, бер-бер дәртләнеп, илһамландырып яшәйбез. Шуга шунда без зур команда килеп сыга инде. Чөнки гомумән әйткәндә без музыка менән профессиональ рәвештә шөгыльләнмәйбез. Безнең төркемдә бөтә егетләр дә эшләйләр, һәрберебезнең үзебезнең эшебез бар, үзебезнең специальностьлар инде. Музыка ул безнең хобби. Чөнки дом работа, эштәй арасында ниндәйдер булырга тиеш безнең илһам ала торган бер сыганак. Бу безнең өчен музыка инде. Бу репетициялар егетләр белән уйнайбыз, концертлар оештырабыз, кешеләр белән аралашабыз, клиптар төшерәбез
һәм дөгүмән ижад итәбез. Бу безгә көч бирә, дәрт бирә, илһамлык бирә. Һәм былтыр менән без илһамланып кайттык. Без Россия эстрадаһында Чаев труппа бар да, безнең алар сакырлар үзләренең фестивальләрен, конкурстарды үтеп, Старый Новый Рок фестивалендә Екатеринбургта үткән международный фестивальдә, халыкара фестивальдә катнаштык. Һәм дә онда безнең телне бераз аңламай, барып үзебезнең телебездә башкортча йырлап кайттык инде. Ельцин центрда бер сәхнәлә безнең баласак кумирлар белән бергә бер сәхнәлә йырлап кайттык. Һәм шунда безгә дур-дур агайдар килеп, теге мужиктар инде, урыслар, там егетләр берәмле аңлашылмай, ну отлично, безгә нык охшандылар. Шуннан безгә яза баштылар интернеттан, контактта, нидә, Инстаграмда язып безнең йырларны тыңлай баштадылар рус халкы, Екатеринбург халкы. Шул да безгә моңа ниндидер ышаныч, өмет биреп берде. Безнең дә моңа хатта иң тәүдә төркемне башлаган вакытта, без авиация техник институтында, университетында укыганда инде, безнең дуслар да бит урыслар, нидәр, рус милләте. Без үзебезчә йырлар яздырып, безнең теге эстрадалар безгә билдәле түгел, үзебезнең дус егетләргә тыңларга бирә торган. Улар рус теле егетләре. Егетләр һезгә эстрадага сыгырга кирәк. Һез моны килештерәгез, һезнең бүтән клип сыгат дип безгә күз биреп этәргән безнең дуслар. Шулай мына. Акса мәсьәләһе әлбәттә ул мөһим әйбер. Чөнки моны иҗаттыгын алганда ла безнең рок төркемдә иҗат итер өчен безгә инструментлар кирәк. Уларда хатып алырга кирәк. Улар әлбәттә кыйбат торалар. Гитаралар, барабандар, студияларда запистәр эшләү, һәм дә мастеринг, сведение уларның бөтәһен дә без Мәскәүгә ябарабыз. Әлбәттә, әгәр дә безнең акса булмаһа, без иҗат итә алмайбыз. Бу моңа иҗатка кагышлы. Гаиләлә алганда, әлбәттә, акса мәсьәләһе ул беренче урында тора. Ну, беренче урында дип әйтә. Беренче урында әлбәттә отношения, ну, акса булырга тиеш. Чөнки әгәр дә кешенең аксаһы бар икән, onun тормышка карашы ла икенчерәк. Ул из другой призма карый инде. Әгәр дә һин һәр вакытта кәсәле акса икән, кайдан барып эшләргә, кайдан барып табырга, ничек эшләргә, ниндәйдер шундагы мейеңдәге өлешең только шул турыда уйлый. Акса табырга, акса эшләргә, акса табырга. Әгәр дә һинең аксаң бар икән, һинең бу турыда уйламый уйламаң, һин күбрәк уже икенче төрле эшләр башкараһың. Мин әйтеп үттем бит инде, бу безнең төркем иҗат ул хобби гына дип. Ул безгә килем килтермәй, күбрәк ул үзенә талап итә. Чөнки рок-музыка ул занятие очень дорогое. Әйтеп үттем бит инде. Әгәр дә миңа бер көн килеп, нимәне хәйләйң, музыканымы, әллә эшеңдеме дисәләр, әлбәттә бу шунда катмарлы һорау инде. Беренчедән, дип аңлатам. Элек әлбәттә күбрәк музыка, иҗат өстендә эшләп тә йөрдек, приоритет музыка ине. Хәзер дә шулай инде, ләкин хәзер гаилә, балалар һәм заман еңелдән түгел, шулай бит. Чөнки музыка магында мин эшләй башласам, минең гарантия булырга тиеш. Гарантия бар икән, безнең ошо музыканы гына бит шунда килем сыгара алабыз дип, әлбәттә шөгыльләнергә була. Ул риск. Ул минең җаваплылык. Үзем өчен, гаиләм өчен, катыным, балаларым өчен. Чөнки мин уларны материал яктан должен обеспечивать. Поэтому әлегә бу минең эшләгән эшләремне хәзер тоталь ташлап булмай. Шуңа ла без ничектер бергә бер рәттән алып барырга тырышабыз. Моң шундай үзенчәлекле бер әйбер дип әйтәм инде. Әлбәттә, иҗатта йырчыларның моңы булырга тиеш. Моң ул бит булай гына теге тоттыңды алдың түгел әйбер. Моң ул минең уемса, ул буындан буынга бирелеп килә. Мына безнең башкорт халкында ла, татар халкында ла йырлар бит шундай моңлы. Мына халык йырларын тыңлап караганда ла. Улар шундай моңлы, сифатлы һәм шундай матур йырлар. Ул бит күңелдән, ысын йөрәктән агылган
шундай матур йырдар, моңлы йырдар. Олар үзендә һине бер секунд иялеп китергә может. Һәм шул йырлар тыңлап, һин кайдалар мына теге яһанга усып китергә можешь. Шуңа был безнең халыкка бик хас шундай бер нимә дип әйтәм инде, әйбер дә түгел, шундай бер ни инде. Атама инде моң. Моңһыҙ булмай принципта. Һәм моң ул ижадтаган түгел, моң булырга тиеш гомумән яшәү гомумән моң булырга тиеш һинең яшәешеңдә, яшәү рәвешендә. Һин моңлы булырга тиешең. Эшеңдә лә, хатының менән аралашканда ла, магазинга барганда ла. Моң минеңсә ул ниндәйдер бер эске дөньяның гармонияһы. Мин шулай итеп моны аңлыйм. Әлбиттә, менә безнең ошо моңга халыктың карашы ла төрлесе, төрле мнениялар, төрле менә караштар бар бит инде. Безнең менә альтернатив музыкала безнең әлбиттә моң бар. Моңһыҙ ул да халыкка ла оҡшамаҫ ине, моңһыҙ ул йырҙарҙа безнең булмаҫ ине. Минеңсә, моң ул шундай универсаль әйбер.